Biz bugün 1 Mart günü яңа binamızga iң birinchi шын театраль тамашачыларыбызны кабул итәбез. Bugün benim için dulkullandırgıç gün. Çünkü men birinchi topqir bizning Камал театрының яңа binasында. Яңа binamız татар халкы өчен bir жылы урынга әйләнсен иде. Bugün indi bik şatlanıp yanı tiyatrımızga keldik. Şunday özgarish şırında yaşao bek kızık ekan o. Siz bugün bu binanın Tatar Akademi Teatrı'nın birinchi tamaşaçıları. Sizni selamlaymiz. Индидер bir бәхет хисе биләп алды, чөнки Татар театры моңа лаек. Һәм һичшиксез бу театр, бу бина ул яңа мәгънәләр белән тулы булырга тиеш. Һәм 100 еллык, 120 еллык тарихы булган Татар театрының тагын 200 еллык тарихы шунда булырга тиештер. Bina һәр вакыт тамашачылар белән тулып торсын. Бу безнең киләчәгебезне күрсәтә торган бина һәм аның театраль тормышы якты булсын. Менимчә, менә хәзер Татар театры тагын да күбрәк ачылыр дөньяга.